Ey газиз милләт, хәбәрегез булсын ки, халкыбызның сөекле җырчысы. Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты. Улуг ватаныбыз Русияның атказанган артисты. Профессор Идрис Газиев Татарстан Республикасының Габдулла Тукай бүләгенә номинация исемлегенә язылды. Biz de bu tileklerge bir dua, bir nur, bir ilham bulup koşulabız. Hazır sizning ihtibarınızga İdris Газиев başkaruunda, onun hatır tartmasında, көңіл türünde saklangan en güzel җырларының birsin takdim etemiz. King and all